үтә дөньяда. Картаясың дигән авыр сүзне әйтмик әле дуслар анага. Әниләр бит йөрәк төсле гел яшь, Ходай саулык бирсен аларга. Менә бу сүзләр минем йөрәктән чыккан сүзләр булды. Менә инде икенчесенә бу. Инде монда бит инде менә кызлар килдеме? И гомер шулкадәр тиз үтә. Мин дә шулай бәләкәем бабай булып җиткәнче. Менә шушы уйлаганда киләчәк әниләр, дәү әниләр буласы кешеләр. Дәү әниләр дигәндә дә карт карт итә, карт инәй дигән әйтеп күңелем күтәрми әйтмәсеннәр. Дәү әни, дәү әти, әби бабай иң әйбәте. Иң әйбәт дәү әни, дәү әти. Менә шуны әйткәсем килә. Бер күрешү, бер гомер дип, дога кыла дәү әниләр. Яңа төсмер мәгънә ала, борынгы җыр моңлы көйләр. Дәү әниләр бер елмайса, үсә күңел офыклары, яннарында уйнап йөри орчык буе оныклары. Кичен алар сабыйларга мөнәҗәтләп көйли-көйли, пәйгамбәрләр тарихыннан гыйбрәтле бер кыйсса сөйли. Мич янында тып-тын гына тыңлап тора киленнәре, шулдыр үзе өйдә иман, татулыкның иңүләре. Ходайның бер бирмеш көне дога кылып сәламлиләр, ил аклыгы, ил аклык шатлыгы, ак яулыклы ак әбиләр. Ил аклыгы, ил шатлыгы, Ак яулыклы дәвәниләр. Менә бу җырлаганнан соң инде мин тагын әйтәсем килә, үземне тәрбияләп үстергән консерваториянең ректоры Нәҗип абыйның күңеленнән чыккан хисе һәм нинең военный Нәби абыйның юк, кемнең сүзләре, фронтовик сүзләрен әйткәне. Ул сезнең дә фикерегез, минем дә фикер булып яңгырасын, яме. Менә бу.